Bugün 20 октябрь günü rayonumuz gururluğu bulgan Eski Mastyak Ovulu okutuşusu Marcel Marisulu Nugayev altın юбилейін karşılıyor. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Расиме Абдулловна, тормыш иптәше Ирина Сергеевна, әнисе Мариус Марисович, тормыш иптәше Лилия Әнвәровна, улы Артур, кызы Анжелика һәм бар туганнары, дуслары, күршеләре котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Eski Mastyak, Saratov, Мәскәү шәһәреннән килгән бар теләкләрне исә мин чәчми түкми укып китергә тырышырмын. Кадерле кешебез 1971 елның 20 октябрендә Eski Mastyak авылында гомер кичерүче, өлкә һәм район күләмендә абруй, дан казанган, хөрмәтле Нугаевлар укытучылар династиясендә якты дөньяга аваз сала. Кичкенәдән үк бар нәрсәгә дә кызыксынучан һәм актив бала булып үсә. Мәктәпне тәмамлап Сингели шәһәренең педагогия училищесына укырга керә. Башка һөнәрне сайлау аның күз алдына да килми ул чак. Чөнки ул кичкенәдән үк нинди тамырлары икәнен белеп үсә. Уку йортын тәмамлап туган авылына кайта һәм башлангыч сыйныфларда белем бирә башлый. Әмма шуның белән шикләнеп калмый ул. Дөрләп янган һәм белемгә сусаган яшь егет йөрәге белемен ныгытыр һәм арттырыр өчен Ульяновск дәүләт педагогия университетына укырга керергә карар кабул итә. Нәкъ шушы елларда яраткан киленебез, сөекле тормыш иптәше Ирина белән таныша. Авыл мәктәбендә эшләп, үзе студент булган елларда үз өстенә гаилә башлыгы вазифаларында алырга курыкмый. Җылы мәхәббәт хисе белән сугарылган яңа гаилә барлыкка килә. Шушы килеш алар Нугаевлар династиясенең матур бер өлеше булдылар. Гомуми эш стажын династияның тупласаң 350 елга якын барып чыга. Шактый өлеше юбилярга һәм киленебезгә дә туры килә. Киленебез дә, улыбыз да үз авылыбыз мәктәбендә хезмәт юлларын дәвам итәләр. Улы шатлыгыбыз, сөенечебез булып уллары Артур туды. Балаларга исемнәрне гадәт буенча чит ил әдәбияты әсәрләренең геройлары исеменнән чыгып сайладык. Чөнки гаиләдә шушы әдәбият белән мавыкмаган кеше дә юк иде. Еллар узып университетта тәмамлана һәм улым югары белемле рус теле һәм әдәбият укытучысы буларак җитешә. Шул чак аны Яңа Мастyak авылы мәктәбе директоры итеп билгелиләр һәм анда ул җитәкче буларак шактый тәҗрибә туплый. Әйтергә кирәк, үзенә йөкләнгән вазифаларын бик төгәл үти. Шул вакыт гаиләбез күгендә тагын бер якты йолдызыбыз, оныгым, кызыбыз Анжелика туды. Күп киртәләр аркылы узып, байтак авыр мизгелләрне бергә үтеп, гаиләләре дә чыныгая гына барды. Гаиләдә бер-береңне аңлау, тыңлау иң мөһимедер. Шуңа балаларым сынатмады да. Эшендә улым төрле бәйгеләрдә катнашты. Шулар арасыннан 2017 елны иң әйбәт сыйныф җитәкчесе исемле бәйгедә район һәм өлкә күләмендә җиңүче булды. Инде никадәр тәҗрибәсе, һөнәри стажы булса да ул һаман тик тормый. Һөнәри яктан үсешкә генә омтыла. Авылыбыз, район һәм өлкәбезнең иҗтимагый, сәяси эшеннән дә баш тартмый. Бердәм Россия партиясының актив әгъзасы да өстәвенә. 15 елга якын җитәкче вазифасын үтәде. Һәр вакыт җаваплы, пунктуаль, гадел, гади һәм кешелекле булды. Авылдашлары күп тапкыр аны авыл поселениесе депутаты итеп сайладылар. Бүгенге көндә аның гомуми укытучы стажы 30 ел инде. Үзенең яраткан эшенә ашкынып йөри, әмма соңгы вакытта аеруча гаиләсенә игътибар бирә башлады. Өйдә төзүчелек, бакча белән шөгыльләнә, шулардан ләззәт алып яши. Балаларга аның белән һәр вакыт дәрестә дә кызык, алар да тартылалар. 45 минутның үтеп киткәнен дә сизмибез диләр. Чөнки абыдан күп нәрсәгә өйрәнеп була. Ул авыр булган темаларны да шул кадәр җиңел аңлатырга булдыра. Ә юбиляр үзе әйтүе буенча, һәр бала уникаль, кабатланмас ди. Аларның һәрберсенә үзенчә килеш юл табасы бар. Гомердә дә начар укучы булмый. Аны аңларга юл таба алмаган укытучылар гына була ди ул. Аны балалар һәм хезмәттәшләре генә түгел, ә әти-әниләр дә бик яраталар. Ул һәр вакыт үз тәҗрибәсе белән бүлешергә ашыга. Улымның аеруча олы горурлыгы ул улы Артур һәм кызы Анжелика. Алар икесе дә әти-әниләреннән иң матур сыйфатларны гына алганнар. Җитди, җаваплы, актив, гадел булып үстеләр. Шуңа күрәдер алар үз юлларын таба алдылар.
Артур Саратов Дәүләт медицина университетының дәвалау факультетын тәмамлады. Бүгінгі көндә Саратов өлкә онкология хастаханәсендә анестезиолог һәм реаниматолог булып хезмәт итә. Анжелика Столыпин исемендәге Поволжский институтның дәүләт һәм муниципаль идарә итү факультетын бетереп, Мәскәүдә танылган компанияда баш менеджер буларак эшли. Ни кадәр генә үз эшен улым өстен куйса да, барыбер аның гаиләсе, әти-әнисе, хатыны, балалары беренче урында булды. Ни кадәр ул хатынын яратуын барысы да белә. Киленебезне яратмыйча да булдырып булмый. Чөнки улымның ирешкән бар биеклекләре артында да нәкъ Ирина тора. Аларның өйләрендә һәр вакыт җылы нур бөрки. Бер-берсе өчен чын җан юлдашлары булып гомер кичерәләр. Күзләрем генә бер үк тимәсен. Газиз кешем, сөекле тормыш иптәшем, гомере буе миңа олы терәк, таяныч, балаларыма бар яклап та хөрмәт ителгән бик абруйлы әти була алдың. Синең артыңда мин тау ышыгында яшәгән сыман булдым. Гомере буе синең һәр сүзен аңлап, тыңлап, гаилә учагын саклап, хатын-кыз вазифаларын гына үтәдем. Инде кулга кул тотынып яшәвебезгә бихисап еллар узды. Тик мин бүген дә улыгайган көнемдә дә сиңа мең рәхмәтле булып яратып яшәп киләм. Кадерле, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әтиебез, хөрмәтле улым. Сиңа туган көнеңдә иң мөһим теләгебез ул Раббыбызның кызганмыйча саулыгын бүләк итүе, бәхетләреңне арттырып сиңа бирсен иде. Ә бәхетең ул безнең янәшәдә тату гомер кичерү. Тормышыңда уңышлар гел юлдаш булсын. Без беләбез, күпме генә эшең авыр булса да, син зарланмый яшисең. Бар тырышлыгың да гаиләң өчен. Синнән үрнәк алып, балаларың да кызыллык китермичә үстеләр. Әлеге матур сыйфатларың аркасында ике дөнья бәхетенә иреш. Без сине яратабыз. Котлы булсын юбилеең, ал бездән изге теләк. Ярату һәм хөрмәт итү, шушы ул олы бүләк. Күзләреңә карап синең бар күңелем шатлана. Яратудан сине җаным йөрәгем канатлана. Барысы да бар, шөкер кылып яшисе дә яшисе. Балаларым өчен диеп күп алда эш эшлисе. Әле бик яшь, картлык ерак, рәхәтлән җаным шуңа. Синдә ир атлар булсалар, бар эшләре дә уңа. Бәхетле бул, кайгы күрмә, гаиләң яныңда булсын. Бүгенге матур бәйрәмдә күңелеңә шатлык тулсын. Кадерле Марсель Марисович, якыннарыгызның бар теләкләре чынга ашсын, ә музыкаль күчтәнәш сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Kavuşkanımız biz mengüge, İkavırge
Гөле